Birdürlü sәгатьтә хөрмәтле минем яраткан туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Эфирда мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезгә янәдән бик матур, нурлы, җылы репортажымны эшләргә керештем. Бүген сезнең күпләрегезнең соңгы вакытларда бик яратып өлгергән. Аны инде моңа тиклем яратканнарның мәхәббәтләре тагы да арткан җырчы, мөлаем, талантлы, сәләтле, тырыш, уңган безнең Ләйлә Галиеваның концертында эшлибез. Безнең дип әйтәм, чынлап та, чөнки Ләйлә ул халыкчан җырчы. Ул күңелләргә үтеп керә торган үзенең җиңел генә матур җырлары белән мәхәббәтебезне яулаган җырчы. Шуңа күрә, дусларым, якынрак килеп утырыгыз. Ял сәгатьләрегез һәр вакыттагыча матур һәм сыйфатлы булсын. Бүген без Ләйлә Галиеваның Уфадагы концертында эшлибез, дусларым. Әлеге мизгелләрдә ул инде залның төрле нокталарыннан үзенең җырларын кабатлы репетиция мизгелләре, менә бит ул гүзәл, чибәр, талантлы, искиткеч, булдыклы, шәп, уңган Ләйлә Галиева. Сәлам, хәерле кичләр. Сәлам, хәерле кичләр. Син мәшә сөясегә килеп тора инде. Танышканнан бирле менә шундый бәләкәй чагымны сөясегенә килгән бер мөлаем, сихри зат бит ул. Хәлләр ничек? Икенче көн концертың бүген Уфада тулы зал белән. Ләйлә, котлыйм беренчедән. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт, Роза, чыннан да дулкынлану бар инде. Но үзем белән инде горурланам. Син бүген канәгатьме Ләйлә дигән сорауны бик бирәсе килгән, син үзеңә бүген молодец, бишле булдырасың дигән шундый ышанычлы фикерләр белән үзеңә дәшәсеңме? Әйтәм, чөнки менә әле уйлап торам, минем даже, концертта да әйтәм, шәхси җиңүем белән бу елны шулай тамамлыйм дим. Чөнки бер ел эчендә мин шундый күп итеп эшләдем, шундый күп итеп мин шундый номинацияларда алдым. Менә Ходай ничектер юлларны ачып торды, шуңарга тырыштым, эшләдем. Бу тик утырганнан гына сиңа китереп бирмиләр, шуңарга бу тырышлык белән. Бу тырышлык, бу үҗәтлек, бу шушындый максатларга ирешүчәнлек, Ләйлә, бу син тумыштан килгән инде сәләтеңме, әллә сине сынаулар шундый итеп ясадымы? Миңа калса сынаулар да бардыр инде теге. Белек чактан мин шундый теге ни булдым, әзрәк теге режиссерский яктан әле менә режиссер белән, булай итәс. Минем тоже үземнең теге мнение бар бит, үземнең идеям бар. Мин бит режиссерское отделение биттем, шуңарган чиктер. Резко килеп менә уянып китәм да илһам килә бит, төннә менә кеше җыр яза бит, менә миңарга, миңа булай кирәк, менә шулай дип биш язып барам. Менә шул әйбер киләме, фанатландыра. Монсы бит әле идеялар гына. Уй фикерләр ул күп кешегә килергә мөмкин, Ләйлә. Ә бит әле аны тормышка ашырга күпме финанс, күпме тырышлык, күпме түземлек, сабырлык, йокысыз төннәр, сәламәтлекне дә калдырырга кирәк. Менә шушы яклап без сине социаль челтәрләрдә күзәтеп барып та кайбер чакта арып бетәбез. Теге туеп түгел, әйме сокланып арып бетәбез. Бу кая ничек өлгерә бу? Арымады микән? Бүген ничәдә кайтып йоклар микән бу бала дип карап утырам кайбер чакта. Ә син үзең менә ничек шушыны алып барасың, шушындый темпны? Мен интервьюларда әйткәнем бар, ипотека алыгыз, мәйтәм, шундый яхшы мотивация, рәхәтләнеп эшли торасың, мәйтәм, аппетитлар ачылып китә, эшлисең. Анда уже суткасына бер 4-5 сәгать йоклыйсың, менә дигән уже не яласың үзеңә. Шуңара рекомендую дигән бу. Ипотека алырга тәкъдим итә Ләйлә Галиева. Иң беренче киңәше булды ул аның, әле туган киңәшләрен туган ишетеп китербез. Әмма дә ләкин синең әлбәттә быел булган тормышыңдагы, иҗатыңдагы үзгәрешләргә кагылышлы сорауларны бирмәй мөмкин түгел. Шуңа күрә сертификат тапшырудан айрылмагыз, иң кызу сораулар сезне алда көтә. Тукта, бүген үткәннәргә кире кайтасың да кире, үләсең дә кире. Ләкин дигән булса да, барысы да үзеңне кире. Исәнмесез? Сез кая ашыгасыз? Концертка? Кемнең концертына? Ләйлә Галиевна. Нигә килдегез аның концертына? Яратам, әйбәт. Яратасыз да? Ни өчен яратасыз? Матур булган өчен. Җырлары өчен. Җырлары да матур, үзе дә матур. Уңышлар сезгә, матур кишләр. Рәхмәт. Бик яратам Ләйлә Галиеваны. Ни өчен яратасыз? Бигрәк матур йырлый. Мин анда торсам, әйбәтрәк ишетелгән, значит, анда мен дөрес. Хөрмәтле дуслар, бүген инде Ләйләнең тугры тамашачылары, якын дуслары, сирдәшчеләре, аны яраткан тугры тамашачысы бер сүз белән ашкынып килеп җитте. Менә инде репетиция мизгелләре барышында ук аның янәшәсенә шундый мөлаем, матур, бик сәләтле, уникаль кыз. Мин аны беләм, сер итеп кенә әйтәм. Менде Роза, хәерле кичләр. Исемен шундый ук әйтәм, аның да исеме Роза. Хәерле кичләр, Роза.
Әйе, ул башкорт телендә дә бик матур сөйләшә, әмма дә ләкин җавапларны мин рус телендә бирсәм мөмкинме дип рөхсәт алды. Без аңа әлбәттә рөхсәт бирәбез. Роза, Ләйлә белән кайчан ничек таныштыгыз? Сер итеп кенә сөйләп китәбезме? Таныштык ноябрьда былтыр, познакомились, так скажу, да, на русском. Мы с ней работаем, и она очень прекрасный, хороший человек. И я пришла здесь сегодня ее поддержать на ее сольном концерте. И я желаю ей только самого лучшего, самого хорошего, самого доброго и побольше благодарных зрителей. Хәзер инде тамашачыларның күпләренең сораулары тугандыр, нәрсә белән эшләделәр, нинди як белән, нинди юнәлеш белән эшләделәр икән, ник Ләйлә Розага мөрәҗәгать иткән икән дип, мин моны үзем дә сөйләп китә алам. Кыскача гына дуслар, чөнки Ләйлә аркылы мин дә шушы уникаль шәхес белән таныштым. Роза ул психолог. Ул менә безнең ичке дөньябызда шак кына ниндидер ялгышулар, ничектер менә ышанычлы гына адымнар атлап китәргә кыенсынып торган мизгелләр була бит. Менә шушы мизгелләрне, шушы күңелнең әллә нинди тирәндә яткан хисләрен чистартып, урынына урнаштырып, сине дөрес юнәлешкә бастыра торган безнең шундый бик көчле, бик кирәкле, бик үзе ягымлы кешебез. Роза, рәхмәт сиңа шушы безгә булышуың өчен. Хөрмәтле дуслар, сезнең исегезгә төшерәм, бүген сер итеп кенә тапшыруы популяр, танылган җырчы Ләйлә Галиева да эшли. Ләйлә Галиеваның концерты башланырга санаулы минутлар гына калып килә. Ләйлә, без сиңа җиңеллекләр уңышлар телибез, шуннан сүзне башлыйсы килә. Нәрсә ишәсең? Мында кипятокка кичтән салып куям инде имбир, бер кусочек әймә, шуннан соң лимон, һәм инде бал. Мына шулай дип салып куям да, төнне заваривать итә дә, и шуны көне буенча бирим. Концерт барышында да инде, концертыңа да тукталып китәсе килә, тиз генә. Бүген үзең алып баручы да бүтән концертның башына узган Алып та кайтам. үзең генә җырлыйсың. Үзем генә җирләмем түгел, Фәрит Низамиевны чакырдым. Безнең бик яратам, хөрмәт итәм аның иҗатын. Фәрит Низамиев Казаннан инде автор башкаручы. Һәм дә инде Айрат Закиров тоже бик шәп, талантлы, харизматичный саксофонист. Айрат инде бер тәүлек ичендә бик күп популярность яулады, чынлап та аны социаль челләргә салганнар. Бүген инде бөтен Уфа мия калсан таныды, белде, бик шәп егет. Бу команданы тупларга ничек сиңа җиңел булдымы? Ничек син аларны җыя алдың? Мондый уста сәләтле музыкантлар. Люди приходят на людей, менә чыннан да үзем менә карыйм да кешегә, үземнең энергетикама охшаган кешеләрне менә үзем җайлы, менә мин үзем вообще бик җайлы, менә теге всегда теге за любой кипиш, кроме голодовки. Шуңарга үзем кебек кешеләр таптым. Шундый рәхәтләр белән шо. Мин аларны кочаклап кына торам, яратып кына торам. Менә шуңарга миңа вакыт кирәк, алар белән кочаклашып алырга. Сез мине отвлекаете. Юк, без сине бер дә борчымыйбыз. Син алай уйлый күрмә, без сине җибәрәбез, уңышлар телибез. Чынлап та Ләйлә бик комфортный кеше, бик уңайлы кеше, бик җиңел кеше. Аңа нинди генә мәсьәлә белән шалтыратсаң да, язсаң да, ул шундый киңәшен бирә. Гомумән үземнең тормышымда да синең булуың минем өчен бер зур уңыш, зур бер үсеш, бәхет. Шуңа күрә рәхмәт сиңа, Ләйлә. Уңышлар сиңа. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Ләйлә Галиеваның кызлары Арина һәм Рианна. Хәерле кичләр, кызлар. Әйбәтме барсы да? Сезнең хәлләр әйбәтме? Әйбәт. Менә шундый чибәр, мөлаем, матур кызлар, үземә дә алар янәшәсенә басып тору белсәгез, хөрмәтле дуслар, ике малай әнисе буларак шундый үземне рәхәт хис итәм. Кызлар, әниегез турында сөйләшеп китәсе килә хәзер, әйме. Әйдәгез әле, Рианна, синнән башлыйбыз инде сүзне. Син олырак кыз бит. Сиңа ничә яшь, Рианна? 14 мне. Кайда укыйсың син әле? Ничәнче сыйныфта? 8 класс, первый лицей. Сиңа ничә яшь? 9. Син әле ничәнче сыйныфта укыйсың? 3-тә. Нинди әни кеше ул Ләйлә Галиева? Ну, мама как мама, просто певица и все. Там бывает то, что берет колонку, как я говорила, поет там. Ну, тут это вот жизнь. Мама хорошая. Кайсы сыйфатлары әниегезнең сезне айруча дулкынландыра, айруча сезгә үрнәк? Мне нравится то, что она красивая, то, что она, вот, ей делают всегда такие объемные прически, мне это нравится тоже. То, что выступает постоянно, я с ней хожу там
Вот. Мне нравится то, что у нее есть талант. Я слушаю музыки. Мне нравится каждая песня. Я слушаю даже, которые еще не выпустились. И она очень добрая, восхитительная. Я ее очень люблю. Tomşılardan tomşu toma, taşını yara, bulsa dilek. Изге сәгатьтә хәерле ниятә Лейла Галиеваның концерты Яшьләр сараенда башланып китте. Дусларым, залда алма төшәр урында юк. Әйе, Лейланы яратып, чын күңелдән аның тугры тамашачысы җыелды бүген аның концертына. Хәерле сәгатьтә дип тагы да өстәп әйтәсем килә. Уңышлар сиңа, Лейла, яратабыз сине. Taşım arasılarda, taşını yara sularda. Taşta bulayıp, suda bulayıp, taş sulatırmışlarda. Буздактан келдім, Лейләгә ошым китеп торам инде мен. Ничә ел карыйм мин аларны. Зур уңышлар аңа. Тагын да матур җырлар. Геләйбәт кенә булсын, шәп җырлар. Лейла Галиеваның бүгенге көндә үз-үзендә иң хөрмәт иткән сокланган сыйфаты нинди икән? Ой. Түземлек дип әйтим икән. Ансы да инде инаңда теге ышкынып китәм. Ничектер, белмим инде, мудрость халык кешене ярата мин. Кешене яраткач, менә ничектер алар да мине ярата. Кешегә булган мәхәббәтең чынлап та сиңа миңа калса, күзәтеп тә сине читтән, сиңа матур яшәргә, сиңа җиңеллек белән атларга, җиңел дип тоела инде безгә читтән күрсәткәндә Лейла. Шушы сиңа булышадыр дигән уйда миндә. Лейла Галиеваның үзенең кешеләрдә хөрмәт иткән 3 сыйфаты менә. Кайсы сыйфатларга син игътибар итәсең кешеләр белән аралаша башлаганда, танышканда? 3 сыйфаты. Позитивный булсын. Теге гел яхшылык турында гына сөйләсен, кешечә нәмәсен. Шуннан соң менә теге окружениеңа кара диләр бит, окружение ул яхшы булырга тиеш. Шушы окружение син аларга онтылып, алар белән бергә үсәргә тиешсең. Шундый булырга тиеш теге мотивация. Алар миннән күбрәк акча эшләсеннәр, миннән еще да сәламәтлерәк булсыннар, менә шундыйрак кешене нидем. Үзем үземдә. Лейляның классташы булабыз. Классташыбызның беренче шәхси сәхнәгә, шундый зур сәхнәгә адым ясауы белән котлап, концертын карарга килдек. Бик ошай, прям энергетиканык бик ошай. Шундый рәхәт, чиста матур энергетика бит. Кызлар, сез сыйныфташлары булгач, шундый сорау да биреп китәсе килә. Лейла ниндирәк балачагында укучы иде, ул нинди дусы, ул нинди иптәше? Бик күңелле кеше, бик елмаю, аңардагы йөзе ачык, шустрая. Ул һәр вакыт җиңүче. Музыкадамы, спортдамы, сәхнәләрдә. Концерт башы. Гомерегезнең инде һәрбер көне, һәрбер айы, һәрбер елы матур җыр кебек булсын, дуслар. Лейла Галиева бүгенге көндә сезнең өчен нинди җырчы ул? Иң популяр җырчы, иң матур җырчы, позитивный кеше, бик аның җырлары бик матур. Лейла Галиева, желаю удачи во всем, в ее начинаниях, чтобы у нее все получалось. Она большая молодец, у нее все получится, я уверена. Мин аңа уңышлар гына телим, бик зур уңышлар. Она сильная женщина. Лейла Галиеваның концертына репортажны дәвам итәбез, дусларым. Сезнең каршыгызда Рөстәм Шайнуров. Хәерле кичләр, Рөстәм. Исәнмесез, хәерле, матур кичләр. Рәхмәт сиңа. Рөстәм, менә үзеңне таныт әле. Син Лейланың кеме буласың? Менә хәзер инде чын дөресе була. Беренче чиратта инде мин Лейла Галиеваның бизнес партнеры. Без инде 5 ел вакыт эчендә бизнес белән шөгыльләнәбез. Әмма ләкин еллар уза,
кешеләр дуслаша, якынлаша, менә әлеге вакытта минем өчен наставник кына түгел, һәм икенче әни кебек, һәм менә шушы авыр вакытларда иң якын кешеләрнең берсе үзем булды дисәм дә була, чөнки сүзе дә кирәк, ярдәме дә кирәк. Шуңа күрә бүген көндә бик якын кешесе. Рәхмәт, Рөстәм, матур җавапларың өчен. Әмма дә ләкин син бит инде алар белән бергә бизнеска кереп киткәндә, алар гаилә иде. Рөстәм Галиев белән бергәләр иде. Рөстәмнең синең Ләйлә белән шулай якынлашып, тагы да дуслашып китүенә ниндидер аның яклап негатив хисләр тоймадыңмы син? Булай уйлап караганда, мин уйлыйм, минем фикерем буенча юк, чөнки тормышта төрле хәлләр була, кавышалар, саубулашалар дигәндәй. Миңа инде андый имеш-мимешләр килеп ишетелде инде, әмма дә ләкин официаль рәвештә әйтәм, бер дә теге ревновать итерлек бернинди фактлар юк. Сәбәпләр булмады. Сәбәпләр булмады. Шуңа күрә без инде Рөстәм абый белән дә бүген көндә бик яхшы мөнәсәбәттә. Минем аларның шушындай ситуация булуы бер дә комачаламады, бер нәрсә үзгәрмәде. Минем өчен шундый габгади якын кешеләрем, шундый хәлләр булып ала. Имеш-мимешләр, әйе, алар булмый тормый инде, андый гаилә кырында бигрәк тә яшь егет йөргән, җирдә ирекле хатын-кыз янында бит. Исеме Рөстәм булып туры килү аның ише. Әйе. Ул инде социаль челтәрләрдә сине күрсәткәндә, төшергәндә Ләйлә үзе дә улым дип тә әйтә. Әйе, чынында минем өчен ул минем әни, ә ул минем өченче малае. Шуңа күрә Ниндирәк әни булыр иде соң ул синең, әгәр чынлап та әниң булса иде, кеше буларак ачыклап китегә Ләйләне. Менә 5 иң көчле сыйфаты сине сокландырган аңарда. Беренче чиратта теге бизнеста төрле хәлләр булырга мөмкин. Теге талашып та китәсең, дуслашып та китәсең. Менә мин шушы ел дәврендә беренче чиратта Ләйлә Галиева ул бик нык кешелекле кеше. Менә әйтәләр бит, будь попроще, и к тебе подтянутся. Шуңа да инде мин үзем габгади алмалайы, аның менә командасы да бернинди теге пафос, менә музыкантларны карасаң, җырчыларны карасаң, барчасы габгади. Ләйлә үзе шушындай габгади һәм командасы да үзенең иҗатта да, бизнесында шушы габгади кешеләр. Икенче чиратта ул инде бик көчле наставник. Үзенең дә тормышта төрле хәлләр була. Шушы наставникның киңәше, үз сүзе чыннан да канатландырып җибәрә. Хөрмәтле дуслар, әйтергә кирәк, Ләйлә Галиеваның беренче көн концерты кичә Умпу мәдәният сараенда булды. Бүген Яшьләр сараенда билетлар күптәннән биткән, теләүчеләр бик күп калды. Шуңа күрә өстәмә концерт ясады. Ул февраль аенда, чынлап та залда, менә беләсезме, туп-тулы уң якта да, сул якта да, алда да, артта да, алма төшәр урында юк. Ләйлә, беренче концертың аншлаг. Бу бит зур уңыш һәм синең тырышлык. Usta boyacı yiğitlerimiz Reynat Osmanov Ufa, Ruslan Muhammadiyev, Ләйлә, искиткеч концерт, беренче бүлеге тамамаймы котлыйбыз аның белән. Син шундый үзең матурсың, зауыклысың, программаң шәп, җырларың, репертуарың. Хыялыңдагы Ләйләме бу? Әллә синең тагы да әле хыялыңда тагы да бөегрәк Ләйлә бармы? Хыялдагы Ләйлә дип уйлыйм инде, бик чакта мин җырчы буласым килгән иде, шушы теләкләр тормышка ашты, Аллага шөкер. Бүген әле минем залда әнием дә утыра, инде җылый да, инде переживает, чөнки ул үзе дә әйтә бит, авыл кызы шушы зур сәхнәләргә чыксын әле, ул бит көч кирәк, ул бит шушындай, белмим, талант белән генә монда ярак итеп булмый, ул бит монамдагы теге үзең белән җигәлем, Көрәшергә, эшләргә кирәк. эшләргә кирәк, бик күп көч таләп ителә. Без яңа уңышлар телибез. Киттек без тамашачылар нинди фикердә икән, шуны белеп киләбез. Бездән аерылмагыз, дуслар. Сер итеп кенә тапшыру. Туган тел телеканалы. Хөрмәтле тамашачыларның, безнең концерт караучы тамашачыларның фикерләрен белеп китәсе килә. Ләйлә Галиева бүген ошый микән аларга? Ничек микән концерттан алган хисләр, тәэсиратлар? Исәнмесез, кызлар? Ләйлә, ничек бүген сезгә? Ләйлә Галиева. Айбет, бик шәп матур концерт. Сездә нинди хис кичерешләр? Очень нравится все. Рәхмәт зур итеп. Исәнмесез?
Саламатсыз. Ничек сезгә бүген Лейла Галиева һәм аның концерты? Бик яхшы. Ошады. Нәрсәсе ошады? Җырлары ошады. Костюмнары, Костюм. үз-үзен тотышы. Виш. Виш, Лейла, шәпсең син, суперсин. Шәп. Успехов творческих, здоровья и счастья в семейной личной жизни. Hürmetli dostlar, bir kilesi kile Oyrat Zakirovның үзенең янәшәсенә, әле ул үз хәленә кайтканчы мин сезгә сер итеп кенә әйтәм. Без күптән түгел Казан шәһәрендә Люция Мусинның матур иҗат кичәсендә эшләп кайттык. Әлбәттә, аларның бөтен гаиләләре чыгыш ясады. Мин шул вакытта Ойратта сорагач, син ничек әйтәм, үз хәлеңә кайтасың, шушы хәтлек би уйный, шпагатларга утыра, бу саксофонында уйнаганнан соң дигәч, ул әйтте: "Миңа кирәк литрга якын су һәм 5 минут ял итәргә. Шуңа күрә мин дә әле һаман да сөйләп торам, аңа кышкаленә тәртипкә кайтарыр өчен үзенең сулышын. Хәлләр ничек?" Аллаһка шөкер, бейбәт. Ой, монда син миңа калса бөтенләй тазару куркынычы да югаймы? Көн сайын шушы хәтлек тирне түксәң син, фитнеста кирәкме бит, Ойрат? Шөкер, Аллаһка шөкер, сау булырга иң мөһиме. Аллаһка шөкер. Син менә нәрсә тоясың күңелдә, йөрәктә менә шушы хәтлек би уйнаганда? Биби инде иң мөһиме тестостерон кайный. Шул күңеле ачыла. Шул кешеләрнең күңелен күрәм. Шуннан рәхәт алам. Асыңнан миңа калса тагы да рәхәтрәк менә син теге тамашачыга бирдең, өләштең, аннан чыгып син шуны хәләтеңә кайтып тоясың, әйбәт, теге отдачаны соңнан аласыңдыр, әйбәт. Соңнан отдача алам. Энергия алам. Аларга бирәм, алар миңа взамен. Хөрмәтле дуслар, вәгъдә иткәнемчә сезгә Лейла Галиеваның гримеркасын күрсәтәм. Мин үзем, чынлап әйтергә кирәк, монда килеп кергәч, әйтерсең дә туй күлмәкләре салонына килеп кергән кебек хис иттем үземне. Акылык мондагы дуслар, карагыз әле, бүтән костюмы да ак төстән дисәк тә һич ялгыш булмас. Һәрбер чыгышында без аларны тагы да сезгә якынрак күрсәтеп китергә тырышырбыз. Шуңа күрә әйдәгез әле Лейланың яңа сулыш белән ак юллардан атлап киткән беренче шәхсән концертын барыбыз бергә куәтләп, матур итеп аңа изге теләкләрен җиткерик әле. Лейла, менә күпләрне борчый инде. Әйдә, бу сорауны мин сиңа бирәм дә, бер җавап ишетик тә инде. Шуның белән бу сорау ябылсын, бу тема ябылсын. Сезнең Рөстәм Галиев белән аерылышыгызның сәбәбе. Менә миннән генә дә ничәмә кеше сорады, ни өчен аерылыштылар микән алар дип. Менә син шуны кыскача аңлатып бирә аласың тамашачыларның? Менә шушы сорауларын мәңгелеккә ябыр өчен. Ничек дип әйтим, бик авыр сорау инде бу. Ул менә җыелып килде дәйме, и бер моментта менә 1 ел элек мин просто тоттым да шортладым просто. Димәк, синең сүзеңнән нәтиҗә ясарга була инде, Лейла. Син түздең, син күпне үзеңнең түземлелегең белән кичердең, кабул иттең һәм бер мәлне син барсын да ачыктан-ачык Рөстәмгә аңлатып, аерыша карар кабул иттегез. Әйе, шулай. Бүгенге көндә мөнәсәбәтләр ничек Рөстәм белән? Аралашабыз, не безнең бит әле балаларны үстерәсе бар, укытасы бар, кияүләргә бирәсе бар, сөйләшәбез, аралашабыз. Теге милек бүлү, нәрсәдер анда, тагын акча мәсьәләләрендә ул яклап авырлыклар белән очрашасыңмы? Бар инде ул яклап теге әзрәк сөйләсем килми ул темага. Ярый, без аңладык. Без бу сорауларга йомгак ясап әйтәсе килә, барсы да җайлы гына, хәерле генә чишелсен. Сезнең арада дуслык булсын, чөнки чынлыкта уртак балалар, субханалла, матур итеп үсеп киләләр. Барсы да яхшы булсын. Сиңа инде үзеңнең ярыңны табырга, аңа да шулай үз ярын табып, матур гаиләләр курып яшәргә насыйп булсын. Әлегә бүгенге көндә йөрәгең ничек, Лейла? Иреклеме? Ирекле кыш. Минем ул аңарга вакытым да юк. Мин чөнки эстрада белән мәшкиләм, иҗат, минем белән иҗатта кайныйм, андыйга вакытым юк. Алай да, бит инде сиңа күз салган. Инде ул күпләр инде рестораннарга барып, тәмле итеп ашап кайтам инде шунда. Свиданияларга йөрим. Йөрисең димәк, аңа вакыты бар Лейла Галиеваның. Алай да синең хыялыңдагы тормыш иптәше булачак. Нинди булырга тиеш ул?
Meni аңлый торган, минем эшемне аңлый торган. Чөнки мин җырларга яратам, бу җырчы хатын-кызның эшен барысы да аңлап бетерә алмый. Менә мин иҗатны яратам, иҗатсыз мин яши алмыйм. Ул минем иҗатны аңларга тиеш, эшне аңларга тиеш. Минем кырда йөрсем микән белмим иде ансын. Минем балаларымны хөрмәт итәргә тиеш дип уйлыйм. Мине Лейла өчен яратсын, Лейла Галиева өчен түгел, җырчы буларак түгел, просто үзе яратсын мине. Канатларını кайырырга хакыгыз юк, юк хакыгыз. Кызлар менә сер түгел инде, әйме сезнең гаиләгездә шундый сынау булды. Аллага шөкер барсы да җайланды дип без инде шанып калабыз. Алай да менә әни кешегә андый вакытта миңа калса кызларның ярдәме бик кирәк булгандыр. Сез әниегезгә булыштыгызмы? Сез аңа үзегезнең менә шушы аны аңлавын, аны куәтләүне менә вакытында аңа игътибар бирә алдыгызмы? Да, помогали, старались поддерживать на концертах. Мама записывала музыки всякие, тексты писала. Мы сидели в комнате спокойно, чтобы ее не трогать, не отвлекать. А так нормально пережили. Мы переехали, все хорошо. Мы поддерживали всегда ее, помогали ей. Мы слушали каждую песню, и мы ее очень любим с Рианой. Канатларını кайырырга хакыгыз юк. Ләйлә Галиевага иң беренче гаилә имендәге гаилә бәхете. Балаларының куанычларын артыгында киләсәктә куанып яшәһен. Иҗади уңышлар, матур итеп шулай тагыла алда киләсәктә матур йөрдәр көтеп калабыз. Арина, менә җырларын бик яратып тыңлыйм дидең дә әниеңнең. Кайсы җырын син безгә яттан җырлап бирә аласың? Бер куплетме, припевме? Бер карым каеннарыма, бер карым әйменнәргә, ышанмагыз язмышлардан язмыш юк дигәннәргә. Bir karim kayınlarıma, bir karim imenlerge, ышанмагыз язмышлардан узмыш юк дигәннәргә. Нык шатбыз, нык Лейла өчен нык вообще рәхәтләнеп килдек менә. Концертларга мәйтәм утырабыз, прямо аны гына көтеп утырабыз, прямо вообще молодец Лейла. Иҗади уңышларыңа шундый менә гел шундый тулы заллар булсын. Халык аны ярата, халык көткән. На самом деле менә аның бит инде әле беренче сольный үзенең концерты, аның өчен нык шатбыз. Алдагы көннәрендә гел шулай матур булсын, гел шул тулы заллар, шундый теләктәбез. Bir karim kayınlarıma, bir karim imenlerge, ышанмагыз язмышлардан узмыш юк дигәннәргә. Bir karim kayınlarıma, bir karim imenlerge, ышанмагыз язмышлардан узмыш юк дигәннәргә. Хөрмәтле дуслар, сертификат тапшыруы дәвам итә үз эшен. Күрегез әле кем килгән Ләйләне куәтләргә. Аның туганы, якын кешесе Мирхат Гайсин. Мирхат, үзең аңлатып китәсең, Ләйлә белән ничә туган ул? Biz Leyla белән бик якын туганнар, безнең әниләр бер туган. Сез ике туган димәк. Без ике туганнар, Сез балачактан аралашып, дуслашып үстегезме? Безнең авыллар бик якын, анда 15-20 генә километр. Без Янаул районына керә, безнең инде Тәтеш районына керә, без инде Белгечактан башлап Лейляны абыйсы белән безгә китереп, әниләре куя, бездә алты бит абыз җәй көне инде. Я инде безне аның авылына тавылга итеп куялар, шулай итеп бергә аралашып яшәдек. Бер-ике чакта шулай итеп истә калганы талашып та китәдер. Аның авылына барсак, или безнең авылга килгәч, безнең авыл матуррак дип. Менә шулай итеп талашып, ну шо ярып әйтәсе килә инде. Күңелле үстек, матур үстек. Һәм инде әйтәсе килә, бүген көндә Лейляның концерты матуррак. Шулай. Синеке дә матур булсын, яхшы булсын. Икегезнеке дә үз урынын тапкан концерт булсын тамашачылар арасында. Нинди теләктә җиткерәсең килә бүген Ләйләгә? Менә шушы аның тормышында булган үзгәрешләрне искә алып, иҗатында булган үсешләрне искә алып, Мирхат Гайсин нинди теләкләр җиткерер иде? Ләйләгә Ходай Тәгалә биргән матурлык, шибәрлек һәм инде тавыш, үзенең тембре матур һәм инде аңарга бары тик уңышлар гына телим һәм инде сүнмәскә, сынмаска, бирешмәскә, көчле булырга һәм инде Алла берсә без бергә булганда, бердәм булганда бер-берегә ярдәм итеп, матур итеп яшәргә, иҗади уңышлар гына телим. Үскә менергә дә менергә Алла берсә.
Hürmetli tomoshachilar, sizin qarshig'izda Leyla Galiyevaning anisi Guzaliya xonim. Guzaliya xonim, xayrli kishlar sizga. Xayrli ish. Birinchidan ruxsat etdingiz sizni shaxsan o'zimning ismimdan Tuğan Tel telekanalının tomoshachilar ismidan qutlarga mana qizig'izning shunday uңышы bilan birinchi topqir o'zining turmushida shunday kuchli motor konsert qo'yuvi bilan bu chinab da zo'r voqea. Uning turmushida da sizning turmushingizda da umuman nendek hislar tantanayda bugun sizni Tugul butunay. Naq mana ko'ngilga rahat. Oğuldan beri kiyine bir yerden çıkıp kişiydi. Zor sahnelere çıkıp kulüpler tutup halklar yığış. O'zining dimine g'ururlik. Tomoqqa qanotli aytilmayim. Men sizni anglab, chunki men bugun o'zim Leylaning storieslarini qaraganda mening ismimda o'zimga yoshlar to'yildi. Chunki bizning yozmishini bilamiz, bizning sinovlarini bilamiz, hali biz ustongina bilamiz. Siz ani kishi bo'laroq terandan borsida ko'rdingiz, tuydingiz bitindaymi? Ana qirında yurgan kishi ishini bari bilan ko'ram, shekillanib. Ana shu ranjitmagas xotin qizim bilan ana shundan so'ngina naqorin yaxshilanib so'ngina endi. Ona yerden bersin. Xudo yerdaminden tashlamasın. Şunda oldağı turmuşlarında eybetkina bolsun, uңышlar tileyim indi. Xotin qız baxıtı tileyim, can tanışlığı tileyim. Şularını tileyim. Meye ani kişiga şol kerek. Şulay indi ani kişinin yüreğinden çıkan sizler tilekler onlar Allah Teala yardımı bilen barsa da kabul bula dep ышаныйk, barsa da yaxşı bolsun. Sizin aragızda matur münasebetler bolsun. Biz indi sizin sotsial çetirlerden ko'rib turabız eyle. Yanına yish kelesiz, yordam etasiz, balalaryň qarashasiz. Ko'chdan aşarıgızda tiyip kelesiz. Aniler olar barsa da şunday indi, şunday uly yürekliler. Şuna göre sizge de Allah Teala uzun hayırlı ömürler nasip etsin. Şulay bolsun, hem rahmat özüňizge de. Зәңгәр күктә күпме йолдыз, нур сибәргә җиргә таратылган. Hürmetli tomoshachilar, haligi mezgillarda eskitish motor sihriy mezgillar. Leyla Galiyeva ham Aydar Galimov birga motor etib boshqargan duetning Ufada premyerasi desak-da hech de yog'ish bo'lmas. Erikli qish Aydar Galimov, Leyla Galiyeva. Жаннар bir nişikten başka yazmış saylay almay. Leylaning bugun o'z ustida ishlagan nindi ish yo'nalishi bor ekan. Qomillashu, nechik borasing turmushingda Leyla? Nəsədir o'zgartirgan, nəsədir tag'in qo'ysir yoqlab o'zingni o'stirish uchun nindi kitoblar o'qiysizmi, qaydadir yuriysinmi, nishiysin? Mana shundan da bir yil sportga yurgan, yo'qdalatiga salomatlik azra qo'shib bitdi-da, shundan so'ng mana sportni keriga bitinde qaytartam ola bersa sport yobg'irga, motor bo'larga, chunki baribir sahna motorlikni yaratadi, yobiqlikni yaratadi. Shundan so'ng narsaga endi kosmetologlarga yurib turam bitini, chunki baribir yosh bora bitini, roza, yosh bora, qarab turga kerak. Remont yasab qana turga kerak. Bütün yerinde remontlarga ulgura, o'zingda fatirында da yaxshi remontlar ishlay. Qarab tursan, shunaqda senga jengilgina ko'pgina finanslarga kiradir, kebek sen rahatlanib, jengillik bilan shu xatni tutasың, qo'llanasan. Ireklesin bu yoqlab, oqsha masalasi yoqlab, evet, Leyla. Mana men arga bir aytganlar edi, mana shu oshqan sayin mana oqsha kira tura ketatura, maytib tutgan sayin ne kirmay, ne chiqmaydilar. Şoňarga şu şey bir menen kimdir aytdi de, mana rahatlanib, mana bugun tozdiram, ertaga kunnisin tege ulab bitirmeske de mag'alamin. Rahatlanib tozdiram, menan chektir Xudoy teginden biri, bundan biri chektir men Allohga shukr. Var yolumuz yoqda bulsun, bitmesin dünya meşakkati. İyisin sağ bulganda tuğanlar, yaşılarının şunda rahati. Bir gelip söyleyiniz. Hürmetli dostlar, sizin qarşınızda şulay Leyla Galiyevaning to'g'ri tomoshaçısı Leniza xonim, xayrli kishlar sizga. Esenmisiz? Leniza xonim, sir etibgina aytingizaylik, qaydan kelib jetdingiz siz? Bek yaratib, bek sog'inib, mana bugun Kumurtadan kelib jetdik biz. Mana konsertdan nindi hislar tuydingiz? Nindi o'zgarishlar bor Leylada? Nindi u sizning uchun bugungi kunda? Bek g'ururlanib o'tirdim. Qo'shiqlarida ko'zlarimdan yoshlar chiqdi, hatto yig'ishlarim kelib o'tirdi. Shunda men anglayman sizlarni o'tirdim. Leyla, mana sen nindi holatda bo'lganda, ya bo'lmasa sening qaysi sifatingdan soq bo'lirga kerak? Qizdirmasga kerak meni, aldamasga kerak meni, aldag'anni yaratmayman. Durustini aytira kerak. Shunday, demak, aldashmasa kishi sening bilan borsada joylig'ini borashaq, soq bo'lirga kerak degan. So'ngga qolarga yaratmayman. Mana o'zim so'ngga qolarga yaratmayman, shu so'ngga qolan kishilarni yaratmayman.
Білдіңізме? Яратмай екен оландайларны. Лейла, алданырға еш туры келдіме тұрмышта? Әлбәттә инде алдана торасың. Теге ул бит баса торасың, абына торасың, тагын тора торасың. Шулай бит тормыш бар. Үзеңдә синең хәйләкәрлек, алдашу сыйфатлары бармы? Кирәк чакта ансында эшлибез инде. Теге андый бар инде. Но әйбәт яктан дип әйтәсем килә. Син Лейла бүген менә ышаныч белән әйтә аласыңмы тамашачыларга, сине караган барлык безнең теле экран аша тамашачыларга менә син үсер өчен психологларга да йөрисең, аксыз барларга да барасың, шүкерлек торасың, тагын үзең кайсыларын шудлыйсың? Тагын нәрсә эшлим? Бисмилла укыйм. Аятел курсларны яттан белән барысын укыйм. Син әйтәләсең менә әгәр дә үзеңне теге чокырдан тартып чыгарыр өчен шушыларны бөтенесен бергә комплекста, бергәләшеп эшләгәндә генә үзеңне кеше ясап була дип. Шулай булып чыкты бит инде. Мин шушы үземне менә шулай итеп алып, маша бастырдым. Шулай итеп эшлим. Үстемдә нык күп эшлим. Син бик тиз чыктың, Лейла. Сез аерылыштыгыз да шул мизгелдә үсеп тә киттең. Ниндер еллар, ойлар кирәкмәде сиңа үз халәтеңә кайтырга, шулай бит? Шулай. Син җиңел җибәрәсеңдер һәрбер хәлне дәйме? Узак тотмыйсыңдыр күңелеңдә. Бар инде. Теге, аны уйлап кына нәрсә эшлисең уже. Аны кайтарып булмый уже, кайтарасы килми уже. Яшисе килә, тормыш дәвам итә, барысы яхшы булачагын мин аны үзем беләм. Алла бирсә, эшлибез, тырышабыз. Лейла Галиева читтән күзәтеп үзенә нинди эш киңәш бирер иде? Сынмаска, сыгылмаска, бирешмәскә, кеше сүзен тыңламаска. Менә теге кешеләр бик күп сөйли бит инде ВКонтакте, бүтән челтәрләрдә язалар инде, комментарийлар индеме. Ул кешеләргә карап торсаң, берәй дә булмый. Теге сөйләр икән, значит, син дөрес юлдан барасың дигән кебек. Шуңарга мин менә прям барам дип, менә теге атларга теге шоуры кидерәләр бит, менә шулай дип әйтәм. Менә шулай итеп менә ат бит чаба бара, кырыйдан бер чүп чыгып төшсә, менә теге менә салфетка кебек әйбер. Ул үркә, ул читкә үркә дә юлдан тайпала. Менә шушыны карамас өчен менә шулай шоуры кидем дә прям туп-туры алга чабам. Тамашачылар янына. Шушы булсын синең девизың, алга, һәм һәр вакыт синең тормыш девизыңда яшәргә шушы теләгең дә, куйган максатларың да барса да Аллаһ Тәгалә ярдәме белән тормышка ашсын. Без сине бик нык яратабыз. Лейла Галиева булды бүген сертификат тапшыруында. Бик зур рәхмәт сезгә. Күкләргә күтәрер, мин ялтын үтәр. Алайда сорыйсы килә, сезнең аның кебек киләчәктә артист буласыгыз киләме? Раньше, когда я маленькая была, я, может быть, и хотела, повторяла за ней. Сейчас не очень как-то хочется, тут много работы нужно. А так хочу в Энеле работать там, вот в ее бизнесе сейчас. Ну и кем-то сама выберу там уже. А я хочу стать певицей, как моя мама, потому что я люблю ее песни, я люблю петь на татарском, я тоже повторяю ее песни, пытаюсь тоже, как-то себя сконцентрировать, чтобы в будущем я тоже стала певицей, как моя мама. Әнием, без сине яратабыз. Сезгә ничек бүген концерт? Мне кажется, шәп. Лейла Галиева нишләгән? Лейла Галиеваның клибында төштем. Лейла Галиеваның матур, нык акчык, нык әйбәт хатын, мен раунышлар гына телим. Бар булыгыз, сау булыгыз, дуслар. Исәнлектә күрешкәнгә тиклем. Мин сезне яратам. Шушындай позитив, нурлы, сыйфатлы дулкыннарда дусларым Лейла Галиеваның Уфадагы икенче көн концерты тулы заллар белән тамамланды. Әйе, бүген монда нык рәхәт булды, халыкчан булды. Шундай Лейләгә генә хас җиңеллек энергетикасы тантана итте. Хит җырлар, матур сәхнә бизәлеше, яшь матур энергиялы команда барсы да тәмле булды. Лейла, без сине яратабыз. Киләчәк тормышыңда да сиңа бары тик иминлек, уңышлар, үсешләр телибез. Сау сәламәт булыгыз дусларым дип, мин дә сезгә шушы мизгелләрдә әйтергә мәҗбүрмен. Тапшырдык авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина төгәл бер генә атнага сау булашам.